Бисмиллах, алхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Ассаламу алейкум, ғазиз дин қардашларым. Har біріңізге Аллах Тағаланың изгі сәламнары, шексіз рахматлары һәм бәрәкәтләре яусын. Аллах разы булсын. Менә шушы изгі Рамазан айы дәуірінде шушы безнең дәресләребезне қарап, қызықсынып барган өчен, хәтта кайбер көннәрне дәресне соңрак җибәрсәк, машалла, дәрес бүген булмыймыни дип язучылар да булгач, бераз күңелләр дә күтәрелеп китә. Чөнки онлайн дәресләрнең аның үз өстенлекләре булган кебек, кайбер кемчелекләре дә бар һәм каршыңда тыңлаучыларны, шәкертләрне күрмәгәч, камерага гына карап сөйләү, ул бераз гына икенчерәк, шуңа күрә обратная реакция дип әйтәбез инде. Шушы укучылардан төрле тәкъдимнәр, төрле сораулар килгәч, алхамдулилла, күңелләр дә күтәрелә. Аллаһ һәрберебездән разый булсын. Димәк, без сезнең белән ай башыннан бирле ризыкларны киңәйтәбез. Аллаһ Тәгалә тормышыбызда бәрәкәт бирсен, һәрбер эшебездә, ризыкларыбызда һәм узган дәрестә сезнең белән ризыкларны киңәйтүнең яна бер зур серен башладык. Ул да булса дуга. Дуга бәндәнең Раббысы Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итүе, юнәлүе, сорауы, аны ярдәмгә чакыруы дип әйтәбез. Менә бу дуга дип атала һәм алхамдулилла, мөселман кешесе ул аңа мөселман булмаган, Аллаһка ышанмаган кешеләргә белән чагыштырганда, әлбәттә, мөселманга күпкә җиңел. Бер яктан шайтан кытыртса да кешене, менә исламга килсәң бөтенләй бер авыр анда дип, юк, исламда кеше Аллаһ белән яшәгәндә тормыш күпкә җиңелрәк. Күпкә җиңелрәк, чөнки мөселман ул бер кайчан да бер ялгызы түгел. Аның һәр вакыт бар нәрсәне күрүче, белүче, кайгыртучы бөек Раббысы бар. Ул юмартларның юмарты, ул рәхимлеләрнең рәхимлеседер. Шуңа күрә мөселман һәр вакыт дуга белән яши. Сөекле пәйгамбәребез ад-дуа силахул муъмин. Дуга ул мөминнең коралы диде. Коралы, ягъни аңа көч бирә торган, аңа дәрт бирә торган, ярдәм итә торган зур бер сәбәп дугадыр. Һәм чыннан да тормышта һәркемгә ышанычлы терәк кирәк. Бер ялгызың гына булмый. Әгәр йөрәгең Раббың белән ныклап бәйләнсә, алхамдулилла, һәрбер изге эштә дугаңны кыласың да, бисмиллаһны әйтеп кузгаласың, китәсең. Һәм артыңда Аллаһы Тәгаләнең көчен тыйсаң, алхамдулилла, бу кешегә бик зур көч бирә. Аллаһ, алхамдулилла, тугры бәндәләрен ярдәменнән ташламый. Әйдәгез, бүген узган дәрестә мин инде вәгъдә иткән идем. Безгә һәрбер эштә иң хәерле үрнәк булган сөекле пәйгамбәребезнең кешеләр өчен киң ризык, бәрәкәтле тормыш сорап кылган дугаларына кайбер мисалларны карап китик. Бу очракны, беренче очракны мин инде аны китергән идем, ләкин яңадан кабатлап китәсем килә, чөнки субханалла, бу бик безгә кыйссада гыйбрәт бар. Ике изге кешенең изге дугасы белән Аллаһы Тәгалә инде ничә еллар, ничә мең ел ике шәһәр халкын муллыкта, ризыкта, бәрәкәттә, бәхеттә яшәтә. Ике кешене түгел, ике шәһәр халкын. Бу беләбез Мәккә белән Мәдинә. Абу Хурайра радиллаһу анһу сөйләвенчә, Мәдинә, сөекле пәйгамбәребез Мәккәдән Мәдинәгә күчкәч, исегезгә төшереп китәм, Мәккәдә бәрәкәт бар иде. Чөнки инде бер изге кешенең өчен дуга кылган иде. Ләкин Мәдинә шәһәрендә бәрәкәт җитмәде. Су белән булсынмы, гомумән проблемалар күп иде. Һәм сөекле пәйгамбәребез күчеп килгәннән соң иң беренче җимешләр өлгергәч тә, шушы җимешләрне тотып килделәр, балаларын ияртеп. Сөекле пәйгамбәребез каршына шушы җимешләрне китереп куйдылар. Авыз итергә һәм шунда пәйгамбәр саллаллаһу дуга кылды. Я Аллаһ, синең кылың Ибраһим пәйгамбәр, яраткан дустың, синең пәйгамбәрең булды. Ул
Мәккә шәһәре өчен дуа кылды. Син Мәккәгә бәрәкәт бирдең. Һәм мин дә синең пәйгамбәрең, синең кулың Мәдинә өчен дуа кылам һәм бу шәһәргә дә бәрәкәт бир һәм 2 мәртәбә арттырып бир диде хәтта. Мәккәгә карыйда арттырып бир диде һәм соңыннан шушы җимешләрне алып, инде дугалы җимешләрне дип әйтик инде, ул арада булган сабыйларны чакырып аларны авыз иттерде. Бу Имам Муслим, Тирмизи, Ибн Маҗа риваятларында килә. Менә субханаллах, моннан 4000 ел элек яшәде Ибраһим пәйгамбәр, Ибраһим алейхиссалам. Һәм ул дуа кылды Мәккә өчен. Аллаһ Тәгалә, ул бит инде беләбез, хатыны Хаҗар белән улы Исмагыйльне калдырды шушы Зәмзәм чыккан урында, Сафа белән Мәрвә арасында, хәтта хаҗда бит инде шушы вакыйга белән бәйле бер нәрсә юк иде. Дала иде, кырлык иде. Әлхәмдүлилләһ, анда шәһәр барлыкка килде. Соңыннан бит инде шушы Кәгъбатулланың нигезләрен эзләп таптылар. Ибраһим белән Исмагыйль Кәгъбатулланы күтәрделәр һәм менә бу хәл булды 4000 ел элек. Әле бүген дә Мәккәдә бәрәкәт, әлхәмдүлилләһ. Һәм 1000 ел элек сөйкле пәйгамбәребез Мәккәдән Мәдинәгә күчкәч, нәкъ шундый дуганы Мәдинәгә кылды. Әлхәмдүлилләһ, карагыз, монда 4000 ел, монда 1000 ел шушы шәһәрләр, алар бер караганда таш, ком, кыры кипкән сахрада басып торалар, ләкин субханаллах, бөтен яктан җиләге дә, җимеше дә, яшелчәсе дә, ризыгы да, ипи дә, бөтенесе килеп тора. Кемдер әйтер, ярар, алар бит нефт хисабына Сауд Гарабстаны. Беренчедән, әле нефт качан гына булды? Качан гына 4000 ел элек нефт булмады, хәтта 100 ел элек булмады. 100 ел элек Риза Фахриддин үзенең хаҗ сәяхәте турында язганда Мәккәдәге бәрәкәткә гаҗәпләнеп яза, сокланып яза. Шуңа күрә аның бит беренчедән, икенчедән нефттә бит Аллаһ Тәгалә үзе белә каян чыгарырга. Кайбер гарәп илләре арасында утырган кайбер илләрнең белгәнебезчә нефтләре юк. Ләкин Аллаһ Тәгалә мөселманнарга биргән менә шушы бәлки Ибраһим алейхиссаламның да бәрәкәтле дугасы белән, пәйгамбәребезнең дугасы белән дә нефт чыккандыр. Бүген Сауд Гарабстанда дөньяда беренчелекне алып тора. Шуңа күрә Аллаһның рәхмәте киң. Аллаһ бәрәкәт биргән шушы 2 шәһәргә. Бу беренче чирак. Икенче чирак, бер вакыт сөйкле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям мәчеткә килеп кера һәм мәчетнең бер пишмагында шулай быйыгып, кәефсезләнеп утыручы бер кешене күрә. Пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам аның йөзенә карый һәм йөзендә бик каты бер шу таба һәм моны күргәч рәхим шәфкать иясенең күңеле бу хәлгә түзми һәм ул әлеге сахабасы янына килеп утыра. Аның исеме Абу Умама була. Абу Умама дип йөриләр аны. Шуннан соң әйтә: Абу Умама, сине нәрсә борчый? Әйт әле миңа дип. Ягъни бу намаз вакыты түгел. Гадәттә бит инде мөселманнар намазга җыелалар иде, намазларын укып тизрәк ашыгалар иде. Көне буе мәчеттә ятмадылар. Чөнки кәсеп бар, базарда сәүдә итәсе бар, каядыр басуда, кырда эшлисе бар, гаиләләрен карыйсы бар. Шуңа күрә азан булгач яңадан килделәр. Ә монда намаз вакыты түгел. Һәрбер кеше үзенең гаиләсендә, балалары белән Абу утыра мәчеттә, йөзендә кайгы, шуннан кайгың нидә дип сорый. Шуннан соң Абу Умама әйтә: "Я Расулаллах, башыма кайгыларым төште" ди. Мине ди әҗәтләрем бик каты баса ди. Ягъни акча белән, мал белән, ризык белән проблема туган, бурычларым күп ди. Һәм менә шушы хәсрәтләрем ди төннәремне йокысыз, көннәремне нурсыз караңгы итте дип зарлана. Шулай итеп, Абу Умама үзенең моң зарларын сөйкле пәйгамбәребезгә сөйләп бирә. Һәм беләсезме, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям ул үзенең сахабаларын шул кадәр яратты һәм сахабалар аны яраттылар, хәтта пәйгамбәребез алар өчен әти-әнидән дә кадерле, сөйкле булды. Һәм менә шушы вакытта пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям сөйкле сахабасына нәрсә диде? Мин сиңа шундый дуга өйрәтәм диде. Әгәр дә шушы дуганы укысаң, Аллаһ синең кайгы хәсрәтләреңне алачак диде. Һәм әҗәтләреңне түләргә ярдәмен бирер диде. Шуннан соң инде бу сахабасы Абу Умама: "Я Расулуллаһ, өйрәт миңа" диде. Һәм пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям менә шушы дуганы аңа өйрәтте. Аллаһумма, я Аллаһ диде. Инни а'уду бика, я Раббым, ягъни иртә җитсә дә, кич җитсә дә, я Аллаһ диген. Я Аллаһ, сакла мине нәрсәдән? Һәрбер борчудан.
Демәк, ул борчуга сәбәп булган нәрсәләрдән дә сакла. Шулай бит. Минәл хамми вал хузни. Һәр бер кайгыдан мине сакла. Ва а'уду бика. Раббым, сакла мине минәл аҗази вал касали. Сакла мине гажизлектән. Ул сүзне без сезнең белән инде кулланган идек. Гажизлек ул слабость, загыйфлек була. Русча немощность була. Немощность. Хәтта бик олыгайган кешегә теге дряхлость дип әйтәләр, дряхлый старик диләр, гажуз диләр. Шуңа күрә сакла мине гажизлектән, ягъни көчсезлектән сакла мине. Монда керә хәерчелеге дә, мискинлеге дә керә монда. Сакла мине гажизлектән һәм хәерчелеккә, факирлеккә сәбәп булган нәрсәдән? Ялкаулыктан сакла диде. Ягъни сакла мине һәрбер борчудан, кайгыдан, сакла мине гажизлек, көчсез булып утырудан һәм ялкаулыктан ди. Ялкаулык җәмәгать бик күп ризыкларның тараюының, кешенең хәленең кимүенең, гомумән мискинлеккә, бер загыйфлеккә сәбәп ялкаулык булып тора. Бүгенге көндә бигрәк тә ялкаулык ул замана афәте булып тора. Сакла мине минәл җубни вал бухли. Сакла мине куркаклыктан. Ул инде артык куркаклык җәмәгать ул. Шуңа күрә исламда бар батырлык, ләкин батырлык белән ахмаклык, батырлык белән ахмаклык ул синоним түгел. Шуңа күрә мин батыр дип күкрәк киреп теләсә нәрсә кычкырып йөрү ул батырлык түгел. Кеше акыллы булырга тиеш. Әмма шул ук вакытта кирәк җирдә үзеңнең ирлегеңне дә күрсәтү, үзеңнең фикереңне дә әйтү ул кирәк, чөнки кеше куркак булырга тиеш түгел. Шуңа күрә минәл җубни вал бухли. Сакла мине куркаклыктан һәм саранлыктан ди. Саранлыктан, монда инде бухл ул күбрәк саранлык мәгънәсенә бирә, кымсызлык түгел. Ва а'уду бика мин галабати дайни ва кахри риҗал. Һәм сакла мине әҗәтләр астында калып көчсез булудан диде. Әҗәтләр астында калып көчсез булудан. Менә шушы дуганы аны инде сез дуга китапларында таба аласыз. Аллаһумма инни а'уду бика минәл хамми вал хузни ва а'уду бика минәл аҗази вал касали ва а'уду бика минәл җубни вал бухли ва а'уду бика мин галабати дайни ва кахри риҗали. Һәм хәсрәткә шумган сахаба бу дуганы ихласлык белән кыла башлый. Һәм җәмәгать менә бүген хәзер без бу дуганы кылсак, аның безгә файдасы булыр, ләкин башыңа бәла төшмичә ихласлыгың җитми. Шуңа күрә менә бу сахаба чыннан да аны әҗәтләре кыса, гаиләдә проблема, мәчеттә утыра нишәргә белмичә, минемчә аның бу дугасы бик ихластан кылынган һәм Аллаһ Тәгалә аңа ярдәм биргән, эшләрендә җиңеллек биргән һәм ябылган ишекләрне ачкан. Һәм Абу Умама әйтә, мин гел шушы дуганы укыдым ди, һәм Аллаһ минем хәсрәтемне алды дип куанган. Бу хадис Абу Дауд риваятендә килә. Яна бер ишрак Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның иендә күп еллар хезмәт итүче Анас ибн Малик булган. Һәм бер вакыт аның әнисе, баштан ук аның әнисе җитәкләп алып килгән иде. Я Расулаллаһ, кем сиңа нәрсәсен бүләк итә, кемдер малын, кемдер атын, кемдер акчасын бирә, менә мин улымнап килдем, сиңа хезмәт итсен дип алып килгән иде әнисе. Һәм Анас ибн Малик пәйгамбәребезнең йортында бик күп еллар хезмәт итә. Субханаллаһ, пәйгамбәрбез аны бик ярата. Һәм көннәрдән бер көнне аның әнисе, шушы әнкәй килеп, "Я Расулаллаһ", ди, "Эй Аллаһның илчесе, бу синең хезмәтчең Анас ди, аның өчен дуга кылчы", ди. Дуга кылчы ди. Һәм пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям дуга кыла, "Я Аллаһ", ди, "аның малын күбәйтсәң иде", ди, мал, мөлкәт, байлыгын, балаларын арттырсаң иде, ди, һәм аңа нинди ниғмәтләр бирсәң, шуның бәрәкәтен бирсәң иде, ди. Һәм Анас ибн Малик әйтә, субханаллаһ, ансарлардан, ди, минем кадәр байлык беркемдә булмады, ди, бала аныкларымның саны 100дән артты, ди. Бу хадис Бухари, Муслим риваятләрендә килә. Аллаһ Тәгалә дугасын кабул итә. Алга таба, газиз дусларым, яна бер хадис Имам Бухари җыентыгында килә. Бу хадис Урва ибн Бариқи исемле кеше белән бәйле. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям аның сәүдәсендә бәрәкәт сорап дуга кыла. Ул бит менә кайбер кеше уйлый, Аллаһ Тәгалә сиңа киң ризык җибәрергә карар кыла икән, күп байлыклар бирергә, бу күктән фәрештә килеп синең ризыкларыңа канаты белән сыпыр дигән сүз түгел. Юк, Аллаһ Тәгалә әгәр дә синең ризыгыңны киңәйтергә теләсә, ул сиңа кәсеп бирә.
ул сиңа ниндидер сәүдә ишекләрен ача, ниндидер кирәк кешесен китереп чыгара, каядыр ниндидер проект, ниндидер программага кеше эләгә, һәм Аллаһ Тәгалә, ягъни сиңа киләсе ризыкның юлын бирә, һәм шул ризыкны китерүчеләрен китереп куя. Шуңа күрә менә бу алдагы дуга ул кыйсса сәүдә белән бәйле. Урва әл-Бариқи, Аллаһ аннан разый булсын, сөйли, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям миңа ди сәүдә итү өчен 1 динар акча бирде ди. 1 динар, ягъни 1 динар ул 1 алтын тәңкә була ул вакытта. Һәм ул ди 1 сарык алырга дип бирде ди. Менә сиңа 1 динар, 1 сарык ал ди. Шулай килеп чыкты ди. Мин ул 1 динарга 2 сарык эләктердем ди. Ягъни каядыр тапкан, арзанракка башын эшләткәндер, йөгергән, чапкандыр, чагыштыргандыр, шулай бит. Мин аңа ди 2 сарык алып кайттым ди. Соңра ди, шул 2 сарыкның берсен ди 1 динарга саттым ди. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям каршына килдем ди 1 сарык тотып һәм 1 динар тотып ди. Ягъни табыш эшләгән. Шуннан соң Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам миңа ди сәүдәмдә бәрәкәт сорап дуга кылды ди. Аллаһы Тәгаләдән минем сәүдәмә бәрәкәт сорады ди. Һәм нәрсә ди? Алга таба мин ди бүтән эштән табыш күрдем ди, файда күрдем ди. Хәтта туфрак алып, җир, балчык алып, балчык сатсам да мин аның файдасын күрә идем ди. Бу Имам Бухари риваятында килә. Шуңа күрә Аллаһ ризыгын арттырым дигән кешегә аның сәүдәсендә юлларын бирә, аңа осталык бирә, кешесен китереп чыгара, Аллаһ үзе ишекләрне ачучы. Шулай ук бәрәкәт сорап дуга кылганда үзең өчен генә түгел, кардәшләрең өчен дә дуга кылырга кирәк. Бигрәк тә сиңа яхшылык кылган, изгелек кылган кардәшләргә. Белгәнебезчә, Мәккәдән Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям сахабаларны алып Мәдинәгә күчте. Һәм менә бу хиҗрәт, переселение дип аталды. Һәм Мәккәдән килгән кешеләр, алар мухаҗирлар, переселенцы булдылар инде. Аларны кабул итүче Мәдинә җирле мөселманнар, алар ансарлар дип аталды. Ансар ярдәм итүчеләр дигән сүз. Мухаҗирлар, хиҗрәт кылучылар һәм ансарлар ярдәм итүчеләр. Мәдинәгә Мәккәдән кем генә килсә дә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям алды Мәккәдән килгән кешене һәм Мәдинәдән килгән кеше белән аларны ничек әйтергә кавыштырды, туганлаштырды. Менә мәсәлән, син Габдулла, син буласың шушы кеше белән туган. Һәм беләбез, Мәккәдән качып киткәндә алар күбесе сәүдәләрен дә, акчаларын да, ризыкларын да ала алмады, хәтта күбесе гаиләсен дә ала алмады, ахырдан гына гаиләсе белән очрашты. Шуңа күрә бер нәрсәсез кешеләр шүлдән килделәр 400 чакрым. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, Мәдинәдәге мөселманнарга ярдәм итегез диде. Һәм нишләде? Шушы туганлашкан кешеләргә ансарлар нишләде? Үзенең мәсәлән өен 2гә бүлде. Һәм әйтте, яртысында син яшисең диде. Анда абзарында 2 тавыгы бар икән, әйтте, менә бер тавык синеке, берсе минеке диде. 2 диясе бар икән, берсе синеке, берсе минеке диде. Янчыгында 2 дирхәме бар икән, берсен сиңа, берсе миңа. Ягъни 50% бүтән булган әйберсен аңа бүлде. Алхамдулилlah, бу инде шуннан да фидакарлык, шуннан да кардәшлекне күрсәтә. Һәм Мәккәдән килгән Абдуррахман ибн Гауф дигән кеше Пәйгамбәрбез аны туганлаштырды Саад ибн Рабиғ белән. Һәм Саад ибн Рабиғ өенә кирип, һәрбер әйберсен 2гә бүлде дә әйтте, яртысы синеке, яртысы минеке диде. Ягъни сөйләшкәнчә. Шунда инде Абдуррахман ибн Гауф алдымы, юкмы, алса мөһим түгел, чөнки Абдуррахман ибн Гауф көчле сәүдәгәр булган. Ул әйткән, миңа базарны гына күрсәтегез дигән. Базарга барган, Аллаһ бүтән ишеген, юлын ачкан, ул бик бай булган, байган. Һәм Абдуррахман ибн Гауф аның шушы тәкъдимен күргәннән соң нәрсә дигән? Аллаһ дигән сиңа гаиләңдә дә, мал-мөлкәтеңдә дә бәрәкәт бирсен дигән. Шуңа күрә сахабалар бер-берсенә бәрәкәт сорап дуга кылганнар. Бездә шушы үрнәктә бу хадис Бухари, Муслим җинтыкларында килә, бер-беребезгә бәрәкәт сорап дуга кылыйк. Һәм шулай ук инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям үзенең аныгы Хасан ибн Гали радиллаһу анһума, Аллаһ разый булсын, аннан да әтисеннән дә, миңа ди бер вакыт Аллаһның илчесе витр намазын укыганда шушы дуганы укырга өйрәтте ди. Беләбез инде кунут дугасы, Аллаһумма инна настагъинука ва настагъфирука. Һәм менә шул кунут дугасы буларак тагын бер дуга бар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям аны кунутта укырга өйрәтте. Аллаһумма һдини фиман хадайт ва афини фиман гафайт ва таваллани фиман таваллайт ва барик ли фима агътайт. Һәм алга таба китә инде. Аның мәгънәсе: я Аллаһ,
Сен кімні туры юлға көндірген болсаң, мені де шулар белән бергә туры юлға көндірсәң иде дей. Сен кімге иминлік берген болсаң дей, имин қылған болсаң, мені де имин қылсаң иде дей. Кімні сен қайғыртқан болсаң дей, мені де шулар белән бергә қайғыртсаң иде дей, һәм миңа насип иткән, ризык қылған нигъмәтләреңдә бәрәкәт берсәң иде. Ва барикли фима агтайтти. Ягъни миңа нәрсәләр биргән булсаң, шул биргән нәрсәләрдән ул гаилә булсынмы, мал-мөлкәт булсынмы, утырып биргән атың булсынмы, яшәгән йортыңмы, бәрәкәт берсәң иде. Бу хадис Тирмизи риваятында килә. Теләгән кеше моны табып, өйрәнеп, витр намазларында укыса бик күркәм була. Бу да бәрәкәт сорап Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итәбез. Һәм инде соңгы кисса, шулай ук мин моны киссалар алар күп, бик күп мисаллар, хадислар китерергә була, ләкин бөтенесен өлгерә алмыйбыз. Менә бу киссаны да мин файдалыдыр дип өметләнәм, файдалы булыр дип, чөнки бу бәрәкәт сорап дуга кылуда бер-береңә, аннарысын әле күз тимәс өчендәген. Чөнки менә бер-береңнең ризыгын күреп, бер-береңнең казанышларын, җиңүләрен күреп, кай вакыт без шатланасы урында көнләшәбез, кай вакыт күз тидерәбез. Һәм менә күз тию, әлбәттә бүген без күз тию турында сөйләшмибез, аның турында үзенә 4-5 дәрес кирәк, ул да җитмәс әле, ул бик зур тема. Күз тию, кай вакыт кешеләр әйтәләр, ул начар кешенеке генә тия дип. Бу дөрес түгел, дөрес түгел. Начар кешенең генә күзе түгел, хәтта үз ата-анасының күзе баласына тия. Әби бабайның күзе аныкларга тия. Һәм күз тимәсен дип кай вакыт ишеткәнем бар, балага ямсыз диләр. Мәйтәм, ямсыз түгел бит ул, матур. Юк, күз тимәсен өчен әйтәм ди. Аллаһ сиңа матур бала биргән, ә син аны ямсыз дип әйтәсең. Шуңа күрә субханалла дип, Аллаһны бәрәкалла дип, Аллаһны мактарга кирәк. Һәм менә шуңа мисал Ибн Маҗа риваятында бер хадис килә. Абу Умама ибн Сахл тапшыра, бер вакыт Гамир ибн Рабига исемле кеше юл буйлап барганда, каядыр ишек төбендә күрә, Сахл ибн Хунайф дигән кешене, ул су кыйынып тора. Ул су кыйынып тора, күрәсең гәүдәсен ачкандыр, җилкәләрен, күкрәген, һәм шушы ир кешенең тәне бик матур була. Әлхәмдүлилләh, күрәсең инде спорт белән күбрәк шөгыльләнгәндер, Аллаһ Тәгалә кыяфәтен матур биргәндер. Һәм шунда нәрсә ди, минем ди бу кадәр матур тәнле кешене күргәнем булмады дип кардәшләренә әйтә. Шушы сүзләрне әйтеп бетерүе була. Тегендә су кыйынып торган матур тән хуҗасы аңын югалтып егыла. Скорый помощь чакырып булмый, ашыгыш ярдәм юк, тегесе юк, бусы юк, нишләргә? Табиблар юк, 7-нче гасыр аның гәүдәсен күтәрәләр дә пәйгамбәребезгә алып киләләр. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям карыйда, кем гаепле ди? Кем гаепле ди? Гаеп кемдә ди? Кем дип уйлыйсыз ди? Шуннан соң бөтенесе әйтә, ул ди. Ягъни ул күз тидерде. Гамир ибн Рабига ди. Шуннан соң пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, ни өчен сез кардәшегезне үтерәсез ди? Карагыз. Ни өчен сез кардәшегезне үтерәсез ди? Әгәр берегез үзенең кардәшендә ди, яки үзендә ди сокланырлык, гаҗәпләнерлек бер нәрсә күрсә ди, шундук бәрәкәт сорап дуга кылсын ди. Ягъни син хәтта үзеңдә күрсәң дә, баракаллаху фия, Раббым миңа бәрәкәт бирсен дип дуга кыл. Анда машинаңа карап сыклансаң да, балаңа карап, хатыныңа карап сыклансаң да, иеңә карап сыклансаң да, хәтта басудагы игенеңә карап сыклансаң да, бакчаңдагы бәрәңгеңә, бөтен нәрсәгә күз тия. Күз тия. Агачтагы алмага да күз тия. Шуңа күрә нәрсә Аллаһның бәрәкәте булсын дип дуга кылсын ди, чөнки күз тию дигән әйбер дөрес ул ди. Дөрес ди, хәтта нигә үтерәсез дип әйтә. Күз тию хәтта үлемгә җиткергән мөмкин. Һәм карагыз, менә монда инде күз тиюдән бер кичкенә генә дава, безнең дәрес темасы булмаса да, ләкин хадисның ахырында бар. Соңыннан ул шушы Гамирны чакыра, кемнең күзе тигән, һәм тахарат алырга куша. Бер савытка су салалар, һәм тахарат алган су кире шул таска төшә. Ул битләрен юа, кулларын терсәккә кадәр юа, аягын тубыкка кадәр юа да, шушы калган су, исегездә калдырыгыз, тахарат алганнан калган су белән ул нәрсә ди, шушы күз тигән Сахл өстенә кыярга куша. Кайбер җирдә инде әйтелә, аның артыннан килеп, шул тас белән суны чиләкме нәрсә булгандыр, аның аркасына койдылар ди.
Ягъни күз тидирүче юынган су белән күзе тигән кешенең шулай давалыйлар. Бу Ибн Маҗа риваятында килә. Менә шундый мисаллар бар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям бер-береңә бәрәкәт, ягъни бәрәкәт дигән сүз белгәнебезчә ризыгыңның куанышы, шатлыгы артсын, тормышыңның рәхәт артсын дип дуа кылу мисаллары күп. Һәм безнең инде кызганычка каршы дәресебез шуның белән ахырына якынлашты. Ләкин моңа мисал буларак әле китерергә була. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әгәр дә кеше яңа гына никахлашкан, гаилә корган булса, нинди дуа кылды? Баракаллаху лакума ва барака алейкума ва җама'a байнакума фи хайрин диде. Аллаһ Тәгалә сезнең икегезгә дә бер-берегезнең бәрәкәтен бирсен. Ягъни киленгә кияүнекен, кияүгә киленнекен бирсен бәрәкәтен. Аллаһ Тәгалә бәрәкәт яңгырларын сезнең өстегезгә яудырсын һәм сезне изгелектә берләштерсен диде. Әгәр дә бер гаиләдә бала онык туса, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям бездә бит инде төрле әйтәләр, сау сәламәт булсын, фәлән булсын, төгән булсын, дүрт кыры ничәгәләндә дүрт ягы төгәл булсын. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям бер сүз белән: "Баракаллаху лака фил маухубилlah." Аллаһ сезгә биргән бүләгенең бәрәкәтен бирсен диде. Һәм ул махсус дуасы бар. Ягъни нәрсә сорады? Бәрәкәт сорады. Әгәр дә кемдер нәрсәдер алса, нәрсә сорады? Бәрәкәт сорады. Шуңа күрә дуа кылыйк үзебез өчен, балаларыбыз өчен, гаиләбез өчен, якыннарыбыз, кардәшләребез өчен нинди генә нигъмәткә ирешсәләр дә Раббим бәрәкәт бирсен аларга, хәерле тормыш бирсен, ашаган ризыкларыбызның, тапкан малларыбызның, үстергән балаларыбызның, укыган гыйлемнәребезнең, сөйләгән сүзләребезнең, яшәгән тормышларыбызның Раббим бәрәкәтен бирсен, бәрәкәтсез тормышлардан Раббим үзе сакласын. Менә бу бераз гына дуа, ризыкларны киңәйтү сире буларак насихатлар булды. Раббим һәрберегезгә исәнлек, саулык, хәерле тормыш бирсен. Алга таба иншаллаһ алдагы ризыкларны киңәйтү сирләрен өйрәнүне дәвам итәрбез. Исән-имин булыгыз. Ва саллиллаһу ала набийина Мухаммад ва ала алихи ва асхабихи аҗмагин. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху.